Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без милләт яшәешен яктыртабыз. Замана белән бергә атларга, халкыбызны танытып, горур булып яшәү безнең максат. Студияда мин, Эльвира Хөснетдинова, эшлим. Бүген безнең программада Татарстанның Яшелүзән районында Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырыш форумы узды. Һәрбер авылда, Яшелүзән һәрбер авылында безнең Аккалфак оешмасы оешкан һәм оешып килә. Башкортстанның Илеш районында махсус хәрби операция вакыйгаларына һәм анда катнашучыларга багышланган музей. 2023 елда килде башка. Сугыш бетәр, шул вакытта тыл нинди ярдәм күрсәтте фронтка. Төмән шәһәре татар мәдәнияте үзәгендә ачык ишекләр көне үтте. Мен шул егетләрне, кызларны өйрәтәм, гармун уйнарга да, җырлыйлар да, бейиләр да, гармун да уйныйлар. Менә шундый безнең кружок. Татарстанда республиканың мәдәни башкаласын билгелиләр. Чиратта Азнакай районы. Туган якка кайтканда ниндер шундый позитив яхшы энергия белән менә нитеп заряжаться итеп киләсең. Һәм инде бүген дә менә күргәзмәне карый башладык, әле яртысына җиттек. Бик күңелле, рәхәт. Әнә шундый кызыклы сюжетлар әзерләдек бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Беренче булып Татарстанның Яшелүзән районына юл тотыйк. Яшелүзән районында Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырыш форумы узды. Халкыбызның куәте аның шәхесләрендә, теләктәшлек күрсәтүче милләттәшләребездә дигән шигар белән үтте ул. Делегатлар райондагы мәктәпләр, балалар бакчалары эшчәнлеге белән танышты. Әлеге төбәкнең данлыклы шәхесе, галим, мәгърифәтче Каюм Насыйри эзләре буенча сәяхәт кылды. Аның туган авылы Кече Шырданга да сәфәр оештырылган иде. Теманың дәвамы Гөлия Садыкова әзерләгән видеоязмада. Аккалфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырыш форумы бүген инде иртәнге 7нче яртыда ук Казан шәһәрендә урнашкан Каюм Насыйри исемендәге музейга экскурсия белән башланып китте. Ә хәзер без исә Яшелүзән районында Осиново авылында биредә урнашкан татар телендә белем бирүче мәктәпкә килдек. Сәйес Гыймаддинов исемендәге гимназия 1994 елдан башлап татар гимназиясе статусын йөртә. Бу уку йортында беренче сыйныфтан алып 9-га кадәр барлык фәннәр татарча укытыла. Укучылар саны елдан-ел арта, гимназияның дәрәҗәсе зур. Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы күчмә утырыш форумы делегатларының бирегә килүенә гаҗәпләнәсе дә түгел. Уртаклашыр тәҗрибәләре җитәрлек. Гимназия директоры Гөлинә Саттарова 2014 елдан Аккалфак оешмасының Яшелүзән районы буенча җитәкчесе дә әле. Беренче башлаганда Калфакның ни икәнен белмәсәк, бүгенгесе көндә ике кешенең берсе Калфак ясый. Һәм менә Калфак килеп җибәрәләр дә үзе шундый горур итеп тоталар. Димәк, ул менә үзебезнең традицияларыбызны кайтару, гореф-гадәт йолаларыбызны кайтару безгә менә уңай тәэсир итә дип әйтәсем килә халыкка. Безнең быел 4 күчмә утырыш билгеләнгән, аның безнең 3нчесе тәгаенләнде шушы Яшелүзән җирлегенә. Ни өчен Яшелүзән җирлегенә дигәндә, беренчедән безнең шушы җирлектә туып үскән Каюм Насыйриның без көтәбез 200 еллык юбилеен февраль аенда. Бүген көндә безнең ике чит илдән, Казакъстан һәм Кытайдан һәм шул ук вакытта 10 регионнан безнең 70-кә якын хатын-кызыбыз бүген биредә. Менә аларга без әйтеп кенә түгел, шундый юбилей була, шундый шәхесләрне өйрәник дип күрсәтеп, һәр нәрсәне күңелләренә сеңдереп, кайткач инде эшләми мөмкин түгел хәлгә китереп җибәргә исәбез безнең. Иң элек делегатлар мәктәпнең туган якны өйрәнү музее файдагы күргәзмәләр белән таныштылар. Аннан чара актлар залында дәвам итте. Мәктәп коллективына килгән кунакларга Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары тапшырылды. Укытучыларны татарлар газетасы белән элемтәдә торырга, Бөтендөнья татар конгрессы игълан иткән бәйгеләрдә катнашырга чакырдылар. Шулай ук гимназия директоры делегатларны белем йортының тарихы, эшчәнлеге белән дә таныштырды. 1976 елда шушы бинага нигез салынган. Башта ул рус мәктәбе булып эшләгән. Аннан соң инде 1994 елда татар мәктәбе итеп үзгәртелгән, рус мәктәбе бездән аерылып чыккан, аларга инде башка мәктәп төзегәннәр. Форум халкыбызның куәте аның милли шәхесләрендә, теләктәшлек күрсәтүче милләттәшләребездә дигән шигар астында үтә. Әйтергә кирәк, гимназия үз төбәкләреннән чыккан яисә бәйләнеше булган шәхесләр белән тыгыз элемтә тота. Ярты гасыр элек Яшелүзән районы Кульмаш авылында
Туган булсам да, мин район үткәргән чараларда беренче мәртәбә. Тәртип радиосына килгәндә, безнең очрашу бу тик мәлгә түгел, чөнки безнең кыйблалар бер. Ул инде үзебезнең тамырларыбыз белән горурлану, аны киләчәккә тамырдан иң яхшыларын җиткерү. Минем ирем Фарид Шәфигуллев, шушы районның Карашәм авылыннан. Татар халкы гомер-гомергә үзенең гореф-гадәтләренә тугры халык һәм бик зур шәхесләр биргән халык. Шул шәхесләр арасында иң зурларының да зуры сезнең районнан чыккан, Шырдан авылыннан чыккан Каюм Насырый. Илмира Шәрифуллина белән килешмәү мөмкин түгел. Күчмә утырыш форумның эш программасына Кече Шырдан авылына сәфәр кертелгән. Хәзер юлыбыз шунда. Кече Шырдан авылында безне әлеге җирлекнең Ак Калфак оешмасы җитәкчесе Наҗия Хәсәнова белән Асия Губайдуллина каршы алдылар. Асия Губайдуллина Каюм Насырый туган җирен яңадан торгызу фонды җитәкчесе. Әлеге архитектура ансамблен булдыру, туристик маршрут оештыруга зур хезмәт керткән кеше. Үзе дә Кече Шырданда туып үскән. Каюм Насырый мирасын торгызу эше белән 2015 елда Бөек Ватан сугышында катнашучыларга һәйкәл ачканнан соң шөгыльләнә башлый. 2021 елда менә шушындый манзара барлыкка килә. 1901 елда Кече Шырдан авылында зур җыелыш була. Анда мәчет төзелеше турында сүз күтәрелә һәм шул вакытта Каюм Насырый әлеге гыйбадәтханәне тулысынча финанславын 1000 сум акча бирәчәген әйтә һәм чыннан да акча бүленеп бирелә, шушы урында тарихи мәчет төзелә. Кызганыч, ул үзе шушы мәчетне күрә алмый 1902 елда вафат була һәм бүген әлеге урында 2017 елдан башлап шушы яңа Аллаһ йорты торгызыла. Беренче булып мәчетне сафка бастырдык, монда күчереп утырттык, кыйблага караттык, фундаментын ясадык, бөтен бүрәнәләрендә чистарттык, каралып беткән бүрәнәләре 80% да бу бүрәнәләр 1902 елгы бүрәнәләр. Мәчет каршында китапханә, элеккеге бинаның күчермәсе тулысынча яңартылган. Бүген анда 4000 китап, 500 экспонат саклана. Беренче календар үрнәкләрен чыгарган Каюм Насырый. Каюм Насырый 24 ел буе чыгарган. Делегатлар 2 төркемгә бүленеп эшләде. Бер төркем авыл буйлап сәяхәт кылды, Каюм куесына юл алды. Дөрес, куе суы электән үк һәм хәзердә техник чаралар өчен генә кулланыла. Биредә башкарылган эшләргә сокланмый мөмкин түгел. Авылны саклап калуның уңышлы юнәлеше бу ди. Делегатлар да үз тәҗрибәләрен уртаклашып. Бетеп бара торган кичкенә авылларда авыл бәйрәмнәре оештырып, аларның элеккеге тарихларын сөйләп, аннан чыккан кешеләрне барлап, аларны бәйрәмгә чакырып, менә шундый зур бәйрәмнәр оештырабыз. Эстафета формасына барып 23 авылда шишмә бәйрәмнәре уздырдык. Шишмәләр төзекләндерелде, төзәтелде. Аларның исеме каян килеп чыккан исемнәре өйрәнелеп халыкка җиткерелде. Кече Шырдан авылыннан соң безне Яшел Үзәннең 31 санлы балалар бакчасында көтәләр иде. Очрашу балалар бакчасының музеенда башланып китте. Балалар бакчалары белән эшләү тәҗрибәсе Башкортстан Республикасында да уңай кулланыла. Ике атнадан безнең татар кышыгы, татар малае дигән чарабыз үтәчәк. Ул конкурс балалар бакчалары белән. Менә шул вакытта гына без үзебезнең милләтебезне, телебезне саклап, үстереп калалабыз. Менә шул балалар белән эшләгәндә генә. Менә бу балалар Яшел Үзән мәдрәсәсе каршында эшләүче мөселман балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр. Үз телебездә иркен аралаша, җырлый, бии алар. Хәзер шушы динне күрәсем килгән иде минем. Үзбәтин мәктәпләрдә, мәдрәсәдә эшлибез. Мәдрәсәдә җәйге ялларны оештырабыз, анда укулар оештырабыз. Менә быел үземә дә бераз булса да дәресләр бирергә туры килде. Менә Казанга килеп, мин китаплар җыеп кайтам. Ак Калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә форумы пленар утырыш белән тәмамланды. Бүгенге чарага нәтиҗәләр ясалды һәм отышлы эш алымнары турында сүз алып барылды. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Яшел Үзән районы. Яшел Үзән районындагы татар мәгарифе турында сөйләүебезне әле дәвам итәрбез. Татар телендә белем бирүче гимназия, балалар бакчалары аерым игътибарга лаек. Аларның тәҗрибәләре дә зур, әйтер сүзләре дә бар.
Башка темаларга күчик. Россиядә махсус хәрби операция вакыйгаларына һәм анда катнашучыларга багышланган музейлар барлыкка килә. Алар ил президенты Владимир Путин йөкләмәсе белән булдырыла. Башкортстандагы Илеш районының Кушбахты урта мәктәбендә дә шундый музей бар. Аны хәбәрчебез Илфира Нигъматуллина күреп кайтты. Илеш районындагы фронттагылар өчен гуманитар ярдәм җыю штабы уңышлы эшли. Аның җитәкчесе Илдар Хыснуллин якташ яугирлар белән һәрчак бәйләнештә тора. Кирәкле ярдәмне оештыруда, аны туплап җибәрүдә булыша. Махсус хәрби операциягә багышланган музейны ачу идеясының инициаторы да ул. Әлеге идея тамам күңеленә тыңгылык бирми башлагач, ул район хакимияте башлыгы белән киңәшләшеп, аның ярдәменә таянып, мәктәп директоры белән берлектә музейны Кушбахты урта мәктәбендә булдырырга уйлыйлар. 2023 елда уй килде башка. Тыл нинди ярдәм күрсәтте фронтка. Историяны алсак, Бөек Ватан сугышы вакытында тыл күп ярдәм итте. Мәктәптә укыганда да документаль киноларны алып кайталар мәктәпкә. Шул вакытта менә тылда калган әниләр, апалар, балалар нинди ярдәм күрсәткәннәр, шуларны күреп үстем мин. Музейда үзенчәлекле экспонатлар да бар, истәлекле ядкарлар саклана. Музейга ветеран яугирлар да килеп йөри, үзләренең шәхси әйберләрен бүләк итә. Шул рәвешле музей экспонатлар белән тулыланып тора. Ветеран яугир Раил Фаизов та үзенең бронежилетін, каскасын музейга тапшырган. Ул сугыш турындагы хатирәләре белән дә уртаклашты. Музейда бронежилетның ташы инде шуны киеп бердем. Менә саклап алып калган бит әле бронежилет. Менә шушы. Душман танкы безне утка тотты инде. 11 снаряд җибәрде инде безнең позицияга дип әйтәйек инде. Шуннан соң инде анда да Аллаһка шөкер, Алла саклап калды. Үзебезнең орудиянда исән-сау калдырдык. Шуннан нилә боеприпасларында исән-сау булды инде. Шуннан соң позициядан кайтканда инде шул душманның үз йөрүшле аппараты инде безгә шартлаткыч ташлады инде. Шуннан соң инде без командир расчеты белән мин наводчик булдым инде. Яраландык. Махсус хәрби операциядә катнашучылар шундый блиндажларда яшиләр. Хәрби кыр шартларында, шундый буржуйкаларда азык әзерлиләр, чәй кайнаталар. Ни өчен музей Кушбахты авылында урнашкан? Нәкъ менә шушы авыл биләмәсеннән күп кенә ир-егетләр үз теләкләре белән махсус хәрби операциягә юлланган. Кызганычка каршы югалтулар да бар. Батырларча һәлак булучыларның аналарын да биредә күрергә мөмкин. Сбуага үзе тагы мин сугыша беләм, миндә бармагач кем бара дип, үзе теләп, үзе әйтеп безгә әйтмәенчә комиссиялар үтеп, шулай итеп китте. Апрельнең 23 елның апрелендә. Балалар өчен патриотик дәресләр, экскурсиялар да узырыла. 3 майда ачканнан соң инде иң башта инде безнең үзебезнең Кушбахты мәктәп укучылары керде аларга экскурсия үттем. Авыл халкына экскурсия үткәрдем. Аннан Арана белән сөйләшеп инде график төзедек. Июнь аенда инде безнең һәрбер мәктәптә лагерь төзелә бит инде, лагерь. Чиратлап көндә 3-4 мәктәп килде. Халыкның бердәмлеге, активлыгы белән гуманитар ярдәмдә тиз арада җыелып фронтка озатыла. 80 кубометрдан артык лесоматериал җибәрдек. Яңракны җибәрдек, 30 кубометр лесоматериал җибәрдек. Шушы фораларга тутырабыз инде. Менә безнең җегет менә шушы машиналарга форага тутырабыз. Менә шу форалар яркегә килә, форалар менгерәбез. Монсы инде безнең попутный груз дип атала. Буларны үзебезнең машиналар заказ итәбез дә, шушы әйберләрне һәрбер подразделениягә китабы кемнәргә нәрсә, исемнәре бар. Махсус хәрби операция тәмамланыр, тарих битләрендә урын алыр. Якташларыбызның каһарманлыгы, тылдагы халыкның ярдәмнәре турында онытырга хакыбыз юк. Ә музейлар аларның батырлыгын мәңгеләштерү юнәлешендә максатлы эш алып бара. Башкортстанның Илеш районыннан Илфира Нигъматуллина, Рүзел Имамов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Төмән шәһәре татар мәдәнияте үзәгендә ачык ишекләр көне үтте. Мин шул егетләрне, кызларны өйрәтәм, гармун уйнарга да, җырлыйлар да, бейиләр да, гармун да уйныйлар. Менә шундый безнең кружок. Татарстанда республиканың мәдәни башкаласын билгелиләр. Чиратта Азнакай районы. Туган якка кайтканда ниндер шундый позитив яхшы энергия белән менә нитеп заряжаться итеп киләсең. Һәм инде бүген дә менә күргәзмәне карый башладык, әле яртысына җиттек. Бик күңелле, рәхәт.
Түмен шәһәре татар мәдәнияте үзәгендә ачык ишекләр көне узды. Кунаклар өчен иҗат коллективлары концерты һәм тарихи йорт буенча экскурсия әзерләгәннәр. Түмәндәге татар мәдәнияте үзәге төрле яшьтәге татарларны җәлеп итә торган урын. Биредәге 15тән артык иҗат төркеменә язылырга теләүчеләр ел сайын күпләп килә. Әлеге милли мәдәниятебезне чагылдыручы үзәктә хезмәттәшләребез дә булды. Көрүгә кунакларны озын буйлы акаю курчагы һәм гармунга кушылып башкарылган татар җырлары каршы ала. Татар мәдәнияте үзәгендә ачык ишекләр көне яңа иҗат сезоны башлануын билгели. Татар мәдәнияте үзәге Түмән шәһәрендә милли гореф-гадәтләрне саклап калучы бердән-бер учак. Ачык ишекләр көнендә яңа түгәрәкләргә язылу мөмкинлеге дә бар иде. Иң мөһиме, үзәктәге барлык шөгыльләр укучыларга милли мөхитне тоемларга ярдәм итә. Это инструментальное творчество, хореография. Бездә якынча 20 түгәрәк бар. Ул уен коралларда уйнау, җыр, бию, декоратив гамәли сәнгать. Шуларның 11-е хөкүмәт тарафыннан йөкләнгәннәре. Һәм тагын бездә түләүле түгәрәкләр дә бар. Анда әле 7 яшьтә тулмаган балалар шөгыльләнә. Һәм әлбәттә өлкәннәр коллективлары да бар. Үзәктә тәрбияләнүчеләр чара кунакларын илһамландыру максаты белән үзләренең осталыкларын сәхнәдән күрсәтте. Концерт программасын иң яхшы чыгышлар бизәде. Җафар Касымов укучысы халык җырларына попури башкарды. Балалар остазлары ярдәме белән 1 ел эчендә гармунда уйнарга һәм тыпырдап биергә өйрәнә. Мин үзем алып барабай 2нче ел нәрсәне монтый. Этна кружок дип атала, аяк уены төйдерү. Анан башка мен шул егетләрне, кызларны өйрәтәм, гармун уйнарга да, җырлыйлар да, бейиләр да, гармун уйныйлар. Менә шундай безнең кружок дип аталар. Матур костюмнар һәм төгәл хәрәкәтләр. Аккош татар-башкорт бию студиясе үзәктә тәрбияләнүчеләр арасында аеруча популяр төркем. Мы делаем упор на, конечно же, на татарские танцы в основном, потому что мы обитаем, так сказать... Без әлбәттә татар биюләренә басым ясыйбыз, чөнки без татар мәдәнияте үзәгендә урнаштык. Ләкин безгә татарлар гына түгел, теләсә нинди милләт вәкилләре дә килә ала. Без төрле халык биюләрен биргә тырышабыз, әмма татар биюләре нигездә. Элеккеге сәүдәгәр йорты бинасы буенча экскурсия 10ннан артык тыңлаучыны җыйды. Кунакларга 19 гасырга караган тарихи һәйкәленең милли мәдәният үзәге буларак бүгенге торышы һәм үсеше турында сөйләделәр. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Түмән өлкәсе. Татарстанда республиканың мәдәни башкаласын билгелиләр. Әлеге конкурс-фестиваль апрель айында ук старт алды. Чарада катнашу өчен Татарстанның һәр районы Казанга килеп, үзенең казанышларын, һөнәрләрен күрсәтә. Мәртәбәле жюри инде Түбән Кама, Ширмешән, Балташ, Чистай, Мамадыш, Кама тамагы, Кукмара, Зей, Әлки районнары үзешчәннәренең сәләтләрен күрде. Чиратта Татарстанның көньяк-көнчыгышында урнашкан Азнакай районы алар башкала халкын һәм жюри әгъзаларын нинди осталыклары белән шаккаттырды икән. Киләсе сюжетны карыйк. Бәйрәм кунакларын Татар дәүләт филармониясенең бакчасында ук каршы алдылар. Биредә ярминкә җәелдерелгән. Иң күп мәйданны һөнәрчеләр алып тора. Азнакайда тырыш һәм кул эшләренә оста халык яши дигән фикер килә. Монда тукылган сөлгеләр дә, шигүнең төрләре, тамбурлап, шыма шигү үрнәкләре дә бар иде. Халкыбыз элек-электән авыл өйләрендә йон эрләгән, бәйләгән. Азнакай усталары андый хезмәттә дә сынатмый. Иң беренче игътибар иткән ул безнең мәсьәлә, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, традицияләрне дәвам итү. Ул җыр, бию өлкәсе булсынмы, ул безнең мәдәниятебезнең барлык якларын да ачып бирү һәм инде үзебезнең Татарстанда яшәгән халыкларның һәммәсенең дә үзенчәлекләрен күрсәтү, аның традицияләрен күрсәтү һәм аның бүгенге үсеше булуына игътибар итәбез. Шуңа күрә дә бүгенге
безнең менә бу ачык һавадагы күргәзмәдә Азнакай районының казанышлары өчен бик сөендек. Быелгы программаны гаилә елына багышлаганнар. Азнакай районында күп балалы гаиләләр шактый. 16-17 бала тәрбияләүчеләр дә бар икән. Күптән түгел һәр авылдан 50-дән артык гаилә катнашып, конкурста оештырганнар. Күренекле гаиләләрнең шәҗәрәләрен Казанда да тәкъдим итәргә булганнар. Һәр берсенең үз тарихы. Газизуллиннар 13 буынны кертеп шәҗәрә төзегән. Без сугыш һәм хезмәт ветераны Газизуллин Канагат гаиләсе. Безнең әти 24 елда туган, фронтта катнашкан, 42 елдан 47 елга хәтле бик күп бүләкләр алган. Ул булган элемтәче. Алар инде әни белән 47 елда өйләнешкәннәр. Әни аларның авылына укытучы булып килгән булган. Һәм без аларның балалары 4 бала. Безнең семьяда традиция, туган көннәрне бергә каршылабыз, семьялар белән бөтен династия җыелабыз бик күп итеп. Җиңү бәйрәме башланганнан бирле менә әти мәрхүм исән чагында да без хәзер дә аны дәвам итәбез. Әтинең төп йортында җыелып 80-90 кеше почти җыелабыз. Bütün туганнар, балалар, двоюродныйлар, троюродныйлар. Татарстанның мәдәни башкаласын сайлау конкурсы авылдашлар, якташлар күрешү өчен тагын бер форсат. Үз вакытында районнан киткән, тик туган ягын һәр вакыт сагынып яшәүчеләр бу көнне филармониягә җыелды. Туган якка кайтканда ниндер шундый позитив, яхшы энергия белән менә нитеп заряжаться итеп киләсең. Һәм инде бүген дә менә күргәзмәне карый башладык, әле яртысына җиттек. Бик күңелле, шикелле, рәхәт менә. Азнакайбыз, субханалла, кайткан саен без шаккатып, ис китеп кайтабыз, чөнки бик чиста, матур, пөхтә. Татарча сөйләшә, бөтен җирдә кибеткә керсәң, татарча, больницаларга керсәң, татарча, шунысы күңелле бит инде аны. Үзебезнең Азнакайга кайтып килгән кебек булды. Һәр район үзенең шәхесләре белән горур. Азнакайда татар сәясәтчесе Фәндәс Сафиуллин, артистлар Нәҗибә Ихсанова, Әсхәр Шакиров, җырчы Зәйнәп Фәрхетдинова, шагыйрь Флора Гыйззәтуллина, язучы Марсель Галиев кебек милләтебезнең асыл шәхесләре дөньяга килгән. Гаҗәп тә түгел, Татарстанның иң биек ноктасы Чатыр тауда уйнап үскән бит алар. Азнакай кара алтыны белән дә дан тота. Азнакай инде ул төп ике юнәлеш буенча зур эш алып бара торган районнарыбызның берсе. Беренчесе инде игенчелек, икенчесе инде безнең нефтчеләребез. Әлбәттә, бу юнәлештә дә без инде шактый гына зур, матур нәтиҗәләребез бар. Аларны да күрсәтергә тырыштык. Күп басым ясалды инде үзешчәннәргә. Чыннан да булар инде берсе дә профессионал түгел. Һәр берсе бүгенге көндә шундый талант ияләре дип әйтәсем килә инде. Казанга Азнакайдан 300-дән артык үзешчән артист килгән. Концерт программасын Азнакаем гаилә бишегем дип атаганнар. Дөрестән дә район халкының зур бер тату гаилә булып яшәвен күрсәтә алдылар. Дәвамчылары да бар. Азнакайда 4 сәнгать мәктәбе эшләп килә. Анда 200-дән артык бала йөри. Алар да осталыкларын күрсәтте. Татарстанның мәдәни башкаласын билгеләү конкурсы Казанның төрле мәйданчыкларында уза. Мәртәбәле жюри һәр берсен карап, ноябрьдә җиңүчене игълан итәчәк. Илвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Узган ел Татарстанның мәдәни башкаласы дип Арча районы билгеләнгән иде. Быелгы гран-при кемгә булыр, вакыт күрсәтер. Шунысы хак, халкыбыз кул эшләренә дә, җыр, моңга да сәләтле безнең. Күпне күргән татар халкы кайгысын моңланып уздырган, шатлыгын җырлап уртаклашкан. Сөйнешләребез күбрәк булсын иде, милләттәшләр. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.